Тәйб. Абу Дарда радияллаһу анху хәбәр итә, хина хадратул вафат. Абу Дарда, ягъни моңа Абу Дарда үлем килә, ягъни үлем килә, ягъни ул инде үзенең әҗәленсә, ягъни җан бирер алдыннан, үлер алдыннан әйтә, Ухаддисукум хадисен самигтуху мин Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Мин хәзер сезгә Аллаһның илчесеннән ишеткән хадис турында. Абу Дарда үлем, ягъни үлем алдында бу үле, ягъни үлергә җиңеп ята һәм шул вакытта янында булган кешеләргә әйтә, мин хәзер сезгә Аллаһның илчесеннән ишеткән хадисне сөйлим ди. Самигту Расулаллах, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Угбудиллаха кааннака тарах. Ягъни Абу Дар пәйгамбәребез Абу Дардага әйткән була. Аллаһка син аны күргән сыман гыйбадәт кыл ди. Фәин ләм такун тараху фәиннәһу ярах. Әгәр син аны күрмәсәң дә Аллаһны, ул сине, Аллаһ сине күрә. Вахдут нәфсәкә фил мәүти. Һәм үзеңнең үзеңнең җаныңа менә-менә озакламый үләчәк дип кара. Үзеңнең җаныңа менә-менә озакламый үләчәк дип кара. Ва ияка ва дагватул мазлум, шулай ук золымлык кылган, кылынган кешенең дагватыннан, догасыннан саклан. Фә иннаха тустаҗаб, чынлыкта Аллаһ аның догасына җавап бирә. Ва ман истатага минкум ан яшһада э, салатайни, һәм кайсы әгәр әгәр Сез шушы ике намазны җәмәгатьтә укый аласыз икән, әл-гыйша ва субх, ястү намазы белән иртәнге намазны, валяу хаббу фәльяфгаль. Ур, әгәр дә, ягъни әйтте пәйгамбәр әйтә, әгәр ястү һәм фәҗр намазына үрмәләп булса да бара аласыз икән, моны эшләгез ди. Җәмәгать намазына үрмәләп булса да бара аласыз икән, моны эшләгез ди. Таиб. Шейх әйтә, Хазал хадису фихи далил гала хуснил хатимати Аби Дарда. Субханаллах. Һәм бу хадис Абу Дарда дигән сахабаның, билгеле бер сахабаның үлем алдында ахыргы сәгатенең нинди гүзәл булуына шәһид булып тора. Лианнаху ла яхрису гала нафгы наси ва таблигы шәргы Аллахи фи вактил худурил әҗәли илля ман сәббәтәһу Аллаһ газза ва җәл ва ахсана хатимәтәһу. Әгәр Аллаһ берәр кешене ныгытмый икән үлем алдыннан, ягъни шушындый гүзәл сыйфатта, кешеләргә дин өйрәткән сыйфатта бар тик Аллаһ ныгыткан кеше генә үлә ала. Шушындый сыйфатта, ягъни үлер алдыннан шундый сүзләр әйтә. Кеше бит инде үлер алдыннан нәрсә әйтми. Кайсыдыр кычкыра, кайсыдыр ниндидер җүләр сүзләр сөйли. Абу Дарда субханаллаһ пәйгамбәребезнең хәдисен сөйли үлер алдыннан. Фәнәсәлуллаһа ан юхсина лана аль-хатимата. Һәм инде шейх әйтә, һәм без ди Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ безнең шушы ахыргы мизгелләребезне, ахыргы сулышларыбызны җиңеләйтсен иде, яхшыртсын иде, гүзәлләтсен иде. Ван ярзукана сәбат аля аля хакки фи кулли вакти ва хин. Һәм шулай ук Аллаһ субхана тәгалә безне шушы диндә ныгытсын, кайсы вакытта гына булмасын. Ва фи кулли хал мин аль-ахвали хазал әүвәл. Монысы беренче ди. Беренче нәрсә булды? Абу Дарданың шундый гүзәл үлүеме, үлеме. Ва макам сани һәм икенчесе фа ин лам такун тараху фа иннаху ярак. Әгәр син Аллаһны күрмәсәң, димәк ул сине күрә. Ин лам такун ташакидуллахи ва тарах. Мәсәлән, инде аңлашыла, әйме? Шуңа Аллаһны, ягъни син Аллаһка гыйбадәт кылганда гел шуны исеңдә тор. Гел шуны исеңдә тот, Аллаһ субхана тәгалә сине күреп тора. Аллаһ субхана тәгалә сине күреп тора һәм инде бу синең гыйбадәтеңне яхшыртачак. Бу синең гамәлләреңне яхшыртачак. Чөнки кайда гына булсаң да, нинди гамәл булсаң да, Аллаһ сине күрә. Валлахи, әгәр кеше Аллаһның күрүен үзендә хис итсә, сизсә, чынлап та анда шундый нигъмәт булса, ул намазны бүген без намазны укыган шикелле укымас иде. Ул намазны бүген тавык чукыган шикелле укымас иде. Чөнки бит Аллаһ субхана тәгалә аңа карап тора. Син хәзер Аллаһ каршына бастың намаз укырга, Аллаһ сине карап тора һәм син шундый мәсхәрә ясыйсың, ягъни намаздан шулай итеп көләсең. Әгәр син кеше шуңа күрә без Аллаһның күзәтүен даимән рәвештә сизеп торсак, без гыйбадәтләребезне иң яхшы рәвештә үтәр идек. Һәм без гөнаһларыбыздан сакланыр идек. Монысы икенче мәсьәлә. Өченче мәсьәлә бу хәдистә вагдут нәфсәкә фил мәүти һәм инде мәүтә һәм инде җаныңа үзеңнең нәфсеңә җаныңа менә-менә үлә, менә-менә әҗәл җитәчәк дип кара. Вахия васияту минәл васайи Әс-сәмина һәм бу бик э, мөһим васыятьләрдән булып тора. Ихтабир нәфсика мәйтән фи акраби вакти мин аукатил хаятика әл-мустакбалия. Ягъни э, ничек була инде бу? Ягъни җаныңны җаныңны хәзер җаныңа хәзер хисап яса. Хәзер имтихан яса киләсе тормышка. Киләсе тормышка хәзер кара, вакыт, вакыт булганда, лианнака ин фәгалта залика э, захатта фи дөнья, әгәр син моны эшләсәң, ягъни үзеңнең җаныңа хисап ясасаң, син бу дөньяга зухд белән, ягъни аскетизм белән карасаң, бу дөнья сине алдамаячак, син бу дөньяга бирелмәячәксең. Ва э, ва рагибта фил ахира Ягъни варагибат фил ахира, һәм инде син ахирәткә омтылачасың, ва касаратал амал, һәм инде бу бетмәс хыялларыңны әзәйтәчәксең. Нинди хыял? Нинди хыял? Кеше нинди хыял белән яши? Бер кашан да үлмәм дип. Бер кашан үлмәм дип. Бу хыялың синең юкка чыгар. Ва ахсантал амал, һәм инде гамәлләрең яхшырыр. Һәм инде гамәлләрең яхшырыр. Шуңа күрә үлем Үлемне аңлар өчен һәм бу дөньяны аңлар өчен Ибнул Кайим рахимахулла бик кызык бер мисал китерә. Үлемгә Ибнул Кайим, ягъни Шейх Ислам Тайминың укучысы, икенче Ислам Тайми Ибнул Кайим бик яхшы бер мисал китерә. Әйтә, бер вакыт ди, бер кеше чүлдән бара. Бер кеше чүлдән бара һәм күрә арыслан, лев арыслан буламы инде? Һәм күрә ач арыслан Мыгырдый, мыгырдый, ягъни үрсеп, ярсып аңа таба омтыла. Ни өчен? Аны ашар өчен. Шунда бу кеше күрә кое, кое. Һәм коега таба чаба һәм коеның бавына асылынып, шулай коеда асылынып кала, арыслан аны алмасын өчен. Һәм инде коеның бавына асыланганнан соң карый өстә арыслан ыргылып моны көтеп тора. Һәм инде бу котылдым дип кенә уйлаганда карый аска, коега аста еланнар, зур еланнар моны ашарга теләп моңа ыргылалар. Аста еланнар. Бу кеше нәрсә дип уйлый? Өстә арыслан, аста еланнар. Нинди хәл бу ди? Шуннан соң шушы бауга асылынып торганда карый ике тычканмы, күсеме өстән бауны кимерә башлыйлар. Бауны кимерә башлыйлар. Хәзер бит бау өзеләчәк. Өскә менә алмый, өстә арыслан. Аска төшә алмый, аста еланнар э, ысылдап торалар. Һәм бу кеше инде шушы куркыныч хәлдә торганда күрә, шушы коеның, шушы коеда бит инде, кыйда гына шу аның каршында бер бал корты. Бал корты кайтып кире чыгып китә. Һәм бу уйлый, монда бит нәрсә бар, карый бал тегендә. Кортлар бал җыялар. Һәм шул балны бармагы белән кабып карый, шундый тәмле, шундый хуш исле, ягъни буның тәменә инде бу гаҗәпләнә. Һәм бу балны ашый башлый. Һәм бу балны ашый башлый һәм оныта арыслан турында, оныта җеп турында, тычканнар, күселәр турында, астагы еланнар турында, ягъни балны ашый башлый. Һәм Ибнул Кайим рахимахуллах әйтә, бу мисал ди, өстәге арыслан кем ди? Өстәге арыслан бу үлем ди. Үлем фәрештәсе кеше өчен өстәге арыслан. Астагы еланнар нәрсә ди? Астагы еланнар бу кабер ди. Кеше бит инде җылгач кая төшә? Кабергә. Астагы еланнар кабер безне шулай көтеп тора, еланнар шикелле. Һәм җепне күселәр кимерә. Бу нәрсә? Җеп нәрсә ул? Җеп ул синең бу гомерең, шушы тормышта, бу дөньяда гомерең. Ә э, җепне кимерә күселәр нәрсә? Ул вакыт. Ул вакыт. Көн саен синең гомереңне нәрсә? Гомереңне шушы вакыт синең кимерә һәм кимереп бетерәчәк һәм син я инде өскә, я инде аска, үлемгә. Ә бу бал нәрсә ул? Ибнул Кайым балны нәрсә белән чагыштыра? Дөнья белән. Дөнья белән. Ягъни бу кеше Балга бирелеп бит аның бит җеп җебенең кимүе туктамый. Арыслан да китеп бармый, еланнар да юкка чыкмый һәм кеше шушы балга бирелә, шушы дөнья тормышына бирелә. Шушы дөнья тормышына бирелә. Шуңа күрә үлем мәсьәләсе, шуңа күрә кеше үзенең гомеренә, үзенең тормышына, үзенең нәфсенә менә-менә үлем инде җитәчәк дип карарга тиеш. Эй, тукта әле, үлем турында сөйләмә әле, кем анда булган дип әйтүчеләр, болар бу, бу, бу ахмак кешенең сүзләре. Бу ахмак кешенең сүзләре. Әллә син күрмисеңме, көн саен ничек синең туганнарың, якыннарың, дусларың Аллаһ янына кайтып китәләр. Бу көн дә бит сиңа киләчәк, бу көн дә бит безгә киләчәк. Шуңа күрә ихтабир нәфсәкә. Җаныңны хәзер хисаплә. Али ибн Талиб әйтте, бу дөньяда хисап бар, бу дөньяда гамәл бар. Хисап юк, ахирәттә хисап бар, гамәл юк. Шуңа күрә бу дөньяда инде җаныңны хисаплә. Ничек син Аллаһ янына кайтачаксың? Таиб. Ва шейх әйтә хамисан хатамал васията биттаргиби вал иршади иләл хафизати галя салати гиша вал фаҗр. Һәм инде пәйгамбәребез бу хәдистә васиятен тәмамлый нәрсә белән? Ясту һәм фаҗр намазына э, ничек? Э, ягъни бик каты ихтимам биргән. Нәрсә була ихтимам? Э, кайгыртырга бу ике намазны. Кайгыртырга бу ике намазны. Вагайруха мин бабил әүлә. Һәм әйтә инде башка намазларны бигрәк тә, ягъни бу монда сүз бармый, әгәр иртәнге намаз белән иша намазына барга дип. Юк, башка намазларны бигрәк тәген. Лиәннә ман хафаза галя хатайни салатайни хафаза галя ма сивахума минас салавати мин бабил әүлә. Чөнки шейх әйтә, Кем, кем дә кем шушы ике намазга игътибар белән җентекләп карый икән, башка намазларын ул инде башка намазлар аның өчен җиңел булачак. Башка намазлар аның өчен җиңел булачак. Фәл э, хафизату галәйхима мин галаматил муъмин. Һәм бу ике намазны Ягъни бу ике намазны фәҗр белән яшү, ястү намазын җәмәгатьтә үтәү бу мөминнәрнең сыйфаты. Мөминнәрнең сыйфаты. Ва тахаллуфи ганха бидуни гузи шәргый мин галаматил мунафикин. Һәм инде шушы ике намазда катнашмау, җәмәгать намазында катнашмау бу мөнафикларның сыйфаты. Бу мөнафикларның галәмәтләре. Кама каля Аллаһу табарак ва тааля Аллаһ субхана тааля әйтте, Ва фи фи васфил мунафикин мунафикларны э, тәсвирлаганда ва иза каму иза салати каму кусала. Алар намазга торганда ялкаулык белән генә басалар. Ярауна нас. Кешеләр күрсен өчен генә, кешеләр күргәндә генә басалар. Ва ла тазкуруна илля э, а? Ва ла язкуруна Аллаһа илля калила. Һәм инде аларның бары тик эзләре генә Аллаһны искә алалар. Аллаһны искә алалар. Шулай пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Асқалу салати галал мунафикин салатул гиша э, ва салатул фаҗр." Һәм мунафиклар өчен иң авыр намаз ул да булса ястү намазы, шулай ук иртәнге намаз. Валау я'ламуна ма фихима минал аҗри ла атаухума валау хаббун. Һәм кешеләр әгәр шушы Җәмәгать намазына барган өчен, фәҗр һәм ястү намазына барган өчен нинди әҗер савап икәнен белсәләр, шушы намазга үрмәләп булса да барырлар иде. Шушы намазга үрмәләп булса да барырлар иде. Күптән түгел бер кеше сорау бирде. Сорау бирде. Менә мин ди эштән кайтам ди. Менә мин эштән кайтам ди. Ике-өч көнгә бер тапкыр кайтам ди. Һәм ястү алдыннан кайтам ди. Ястү намазы алдыннан кайтам ди. Һәм инде балалар, хатыннарым ди, барысы да миңа көтеп торалар ди, мине сырып, мине чолгап алалар ди. Һәм инде шулар белән рәхәтләнеп ди. Һәм шунда гына кайтып кына керәм ди. Инде азан була ди, җәмәгать намазына чыгып китәргә кирәк ди. Гаиләнең дә бит хакын күрә кирәк ди. Миңа шунда шул җәмәгать намазына бармасам буламы ди. Миңа шул җәмәгать намазына бармасам буламы ди. Шуңа күрә э, Беренчедән, җәмәгать намазына бару ваҗиб. Җәмәгать намазына бармаган кеше бер сәбәпсез, ул үзенә зур гөнаһ ала. Зур гөнаһ ала. Мәсәлә беренче. Икенче мәсьәлә. Аллаһ субхана тәгалә шуны сине шундый нигъмәт белән нигъмәтләндергән. Нинди нигъмәт белән? Хатын биргән, балалар биргән, гаилә бар. Күпме кеше гаиләсез? Күпме кеше хәтта бәлки аның балалары да юктыр. Күпме кеше үзенең я инде хатыны балалары белән газаплана, күпме кеше киресенчә үзенең ире белән газаплана. Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын. Әгәр Аллаһ сиңа шундый нигъмәт бирде икән, Алла әгәр дә Аллаһ субхана тәгалә безгә шундый нигъмәт бирде икән, без шөкер кылучылардан булырга тиеш түгелмени? Ә шөкер кылу ул нәрсә иң беренче? Ул Аллаһ кушкан нәрсәләрне үтәү. Шуңа күрә киресенчә, шундый нигъмәтләр була торып, чаба-чаба намазга барып, Аллаһ кушкан ваҗибәтләрне үтәргә кирәк. Аллаһ субхана тәгалә сиңа бәрәкәт бирәчәк, гаиләңә дәген, үзеңә дәген, балаларыңа һәм инде шушы син өйгә кайткан кыска гына вакытта Аллаһ субхана тәгалә синең сиңа җан ләззәте тап, та, э, бирәчәк шушы гаиләңдә. Һәм син өйдә булмаганда дагын синең шушы гаиләңне саклаячак. Күпме кеше көннәр буе өендә гаиләсе белән утыра, ләкин аңа бу гаиләсе кайгыдан башка бер нәрсә китерми. Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын. Шуңа күрә Аллаһка шөкер итүдән ул нәрсә? Аллаһ кушкан әмерләрне үтәү, Аллаһ кушкан әмерләрне үтәү. Таиб. Чиратта хадис ан Габдиллах ибн Гумар, Гумар ибн Гумар хәбәр итә радияллаһу анху кала ахаза Расулуллахи саллаллаһу алейхи ва саллям би багди җәсәди. Бер вакыт ди Аллаһның илчесе мине тәннең бер җиреннән тотып алды. Факала һәм әйтте: "Угбудиллахи кааннаха тара." Аллаһка ул син аны күргән шикелле гыйбадәт кыл. Ва кун фид дунья кааннака гарибун ау абирун сабил. Һәм бу дөньяда чит илдән килгән кеше, инде бер сәфәрче булган кеше, юлчы бул, юлчы шикелле генә бул ди. Юлчы шикелле генә бул ди бу дөньяда. Таеп. Э, шуңа күрә күз алдына китерегез. Күз алдына китерегез. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте Ибн Умарга. Беренчедән, гыйбадәтләреңне яхшырт. Нәрсә ул? Аллаһка гыйбадәт кыл, Аллаһ сине күргән сыман. Ягъни син Аллаһны күргән сыман. Һәм бу дөньяда бар тик юлчы, чит илдән килгән кеше шикелле генә булды. Мисал өчен мисал китерәбез. Нәрсә аңлата бу сүзләр? Әйтик, мәсәлән, бер кеше килә умра кылырга. Инде хаҗга килә, мәсәлән, Татарстан җирлегеннән Мәккә җирлегенә. Килә монда гостиница 10 көнгә килә, аның 15 көнлек аның сәяхәте, 15 көнгә килә, гостиницага урнаша. Һәм бу кеше килеп, мәсәлән, монда Мәккәгә, Мәдинәгә бәрәңгеләр утырта башлый, йортлар сала башлый, фундаментлар төзи. 15 көннән кайтып китә бит инде. Моңа кешеләр әйтәчәкләр, күреп, дуслары, син нәрсә эшлисең? Син бит инде монда 15 көннән кайтып китәчәксең. Ә, ярар булсын ди. Бәрбер салып калдырыйм шунда ди. Бу кеше, бу кешегә нәрсә дип әйтәчәкләр? Ахмак дип әйтәчәкләр. Ахмак дип әйтәчәкләр. Чөнки аның бәрәңгесен башка кеше җыячак, аның өен башка кешегә калачак. Шулай ук бу дөньяда Бу дөньяда ул менә шушы кеше без бу дөньяда шушы ничәдер бәләкәй кем, кемгәдер кемдер бер елга килгән, кемдер 80 елга килгән, кемдер бәлки бер көнгә килгән кеше кайда туа, икенче көнгә үлә. Бу дөньяда без бар тик юлчы гына. Юлчы гына, чит илдән килгән кеше бер кунак кына. Һәм шуңа күрә гаҗәпләнәсең. Гаҗәпләнәсең, әгәр бүген берәр кеше бу дөньяга бөтен көчен түгә башлый икән, бу дөньяда төзи, нәрсәдер ашкына, талаша, сугыша. Әйтерсең, ул бу мәңгелеккә килгән. Син бит монда кунак кына. Бары тик юлчы гына. Бары тик юлчы гына. Шуңа күрә бу дөнья без монда вакытлыча гына. Безнең төп сәфәребез кайда? Төп сәфәребез кайда безнең? Ахирәттә. Ахирәттә без мондан бар тик узып баручы гына. Каяндыр килдек монда, бу дөньяда Аллаһ безне китерде. Бар тик Аллаһ белгән вакытка гына. Э, бар тик Аллаһ биргән вакытка гына китерде бу дөньяга. Һәм инде без моннан Аллаһ биргән вакытны узганнан соң, безнең төп максатыбыз кайда? Ахирәттә. Шуңа күрә, мәсәлән, шул ук гомрә мәсьәләсендә, мәсәлән, килде ди бер кеше хаҗ кылырга. Аның сәфәре Мәдинәдә. Беренче Мәдинәгә төшә, шуннан соң Мәдинәдә булганнан соң ничәдер көннән китә кая? Өч көннән китә Мәккәгә. Ни өчен? Хаҗ кылыр өчен. Аның иң төп максаты монда килүнең сәфәренең нинди? Хаҗ кылырга. Һәм шуңа күрә әгәр берәр кеше килеп монда Мәдинәдә килгәннән соң өч көн монда бөтен көчен түгә, бөтен акчасын әрәм итә. Һәм инде шушында юлга барганда Мәдинәдән Мәккәгә барганда һәрбер ташка туктап карый, монысын карый, тегендә карый, монда бара һәм барып җитми. Ни өчен? Аның төп максаты нәрсәдә иде? Хаҗ иде. Ләкин ул нәрсәгә бирелде? Кирәкмәс нәрсәгә бирелде. Шуңа күрә бу дөньяда үзен шушы дөньяга сарыф иткән кеше нәкъ шушы кешенең мисалы. Нигә син бу нигә син бу дөньяга биреләсең? Бу син төзегән зур-зур биналар, зур-зур мәдрәсәләр, болар барысы да юкка чыгачаклар. Болар тузанга әйлән, таулар тузанга әйләнәчәк кыямәт көндә. Таулар тузанга әйләнәчәк. Хәтта субханалла, бу син җыйган мал әле синең гаиләңә, синең балаларыңа калса бик яхшы. Синең гаиләңә калса бик яхшы, әле күп очракта ул синең балаларыңа калмый, кайдыр юкка чыга. Я инде син үлгәннән соң балаларың сугышып шушы синең малың өчен бер-берсен күрә алмый башлар. Бер-берсен күрә алмый башлар. Шуңа күрә безнең бу дөньяда төп максатыбыз ул ахирәт. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче бер хәдисендә әйтте, нәрсә миңа бу дөнья диде. Нәрсә миңа бу дөнья диде. Мин бу дөньяда бар тик бу юлчы дигән шушы агач төбендә, агач чыгында утырып торган бер юлчы гына диде. Агач чыгы нәрсә ул? Шушы дөнья. Агач чыгы ул шушы дөнья, ә алда Ахирәт. Ә алда ахирәт. Әлбәттә, без әйтмибез инде бу дөньядан иртәгә бөтенләй инде өйгә кайтып анда кулларыңны салып диванга барып утырырга дип. Юк, әлбәттә әйтмибез. Без Аллаһ кушкан сәбәпләрне кылып, әлбәттә, бу дөнья, бу дөньяны да кайгыртырга тиешбез. Гаиләбезне кайгыртырга тиешбез. Э, файда китерергә тиеш үзебезгә, башкаларга. Ләкин, ләкин төп максатыбыз, төп максатыбыз бу дөнья булырга тиеш түгел. Төп максатыбыз ахирәт. Иртә белән кеше тора, уйларга тиеш. Нәрсә мин бүген эшли алам Аллаһка якынаер өчен? Аллаһка якынаер өчен мин бүген нәрсә эшли алам? Нинди гүзәл гамәл кыла алам мин? Бәлки мин бүген кич белән гомерем бетәр. Менә шуны уйлаганнан соң ахырда инде төп максат ул Аллаһка гыйбадәт кылу, Аллаһ кушкан фарызларны бүген үтәр үтәү. Аннары инде шуннан калганнан соң да нәрсә? Шуннан калганнан соң да инде без дөньяны кайгыртабыз. Шуннан калганнан соң да без инде дөньяны кайгыртабыз. Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез. Тайып. Чиратта хадис Тагын шу үлем белән бәйле булган хадис, өченче хадис, Ан Муаз радияллаһу анху Муаз э, Аллаһ аннан разый булсын, хәбәр итә, кала культу, мин әйттем ди, я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, аусини, миңа васыять бирче ди. Кала агбудуллаһа кәәннәкә тарах. Аллаһка шулай ук пәйгамбәребез васыять бирә, Аллаһка гыйбадәт кыл, син аны күргән сыман. Вагдуд нәфсәкә фил мәүти. Шулай ук җаныңны менә-менә үләм дип, җаныңны менә-менә үләчәк дип кара җаныңа. Вазкуриллаһа гинда кулли хаҗарин. Һәр таш янда Аллаһны искә ал. Ва гинда кулли шаҗарин. Һәр агач янда Аллаһны искә ал. Ягъни бу сүзләрен гел Аллаһны искә ал. Фәизә гамилтә сәйиәтән фәгъмәл би җәнбиха хәсәнәтән. Әгәр начар гамәл кыласың икән, шунда ук яхшы гамәл кыл. Әссирру бисирри вәл галанияту бил галанияти. Һәм инде әгәр син начар гамәлне яшереп кылдың икән, димәк яхшы гамәлне яшереп кыл. Әгәр начар гамәлне ачык-ачыктан кылдың икән, яхшы гамәлне ачык-ачыктан кыл. Шейх әйтә, Ва хазал хадису фихи җумлатун минәл васая нафигати айдан. Бу хадистә шулай ук бик э, файдалы васыятьләр. Ва кайфа ла такуну нафигатан ва хия мин ансахи халкиллахи Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям. Ничек инде бу васыять ди, мөһим булмасын? Бу бит иң яхшы васыятьче Аллаһның илчесе пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям биргән бу васыятьне. Беренче васыять әл-амру бил гыйбадати ллаһи аля ашрафил маками ва хуа макамул ихсан әүвәле тааббуд Аллаһ кәәннәһә тара. Ягъни иң беренче васыять ул Аллаһка гыйбадәт кылу ихсан белән. Нәрсә ул ихсан? Ягъни безнең менә карагыз, менә түгәрәк. Иң беренче түгәрәкнең тышы ул нәрсә? Кеше ислам. Кеше исламда. Кеше Аллаһка якынайган саен кая күчә? Иманга күчә икенче дәрәҗә. Һәм иң югары дәрәҗә ул нәрсә? Ул ихсан. Ихсан чисто сердечие. Ихсан Аллаһка син гыйбадәт кыласың, Аллаһны күргән сыман. Менә Аллаһ каршында басып тора, син аңа, син аңа гыйбадәт кыласың. Таеп. Монысы беренче васыять булды. Икенче васыять э, вагду нәфсәкә нәфсәкә фил мәүти. Ягъни без инде моны турында әйттек. Үзенең җаныңа менә-менә үләчәк дип кара. Фәин мән гадда нәфсәкү фил мәүти даиман әхсәнәл гамәлү әлләзи сәюкдиму галәйхи ва юҗази мин хәсәнәтин. Без моны турында әйттек, кем инде Аллаһны, кем инде үзенең нәфсен менә-менә үләчәк дип карый, ул инде гел үзенең гамәлен яхшыртачак. Гел үзенең гамәлен яхшыртачак. Чөнки ул белә, бәлки ул шушы намазны хәзер намазын укый, бәлки ул шушы намаздан соң Аллаһ субхана тәгалә аның җанын алыр. Бәлки шушы намазда Аллаһ субхана тәгалә аның җанын алыр. Һәм шулай дип уйлаган кешенең намазы нинди булачак? Шулай дип уйлаган кешенең намазы нинди булачак? Я инде кеше уйлый икән, менә менә бәлки бүген кичкә инде, бәлки мин иртәгә кадәр, иртәгә кадәр бәлки мин яшәмәм. Шулай дип уйлаган кешенең садакасы нинди булыр? Гамәлләре нинди булыр? Дәвам итәбез. Э, иҗлис җәйдән, я, Хабиб. Иҗлис илә мәканик. Таиб, э, дәвам итәбез. Фәин юбтәлә җәфа вәл ангимас фи матагы дөнья ва рубама ялка Аллаха муфлисан мин салихил гамәл. Бәлки әгәр дә шулай дип уйласа, бәлки Аллаһны Аллаһ субхана тәгалә яхшы гамәлләр белән каршы алыр. Ва фил хадиси аксиру зикра. Хадими хадими ләззәти әл-мәүт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ләззәтләрне өзүче үлемне күбрәк искә алыгыз диде. Ләззәтләрне өзүче үлемне күбрәк искә алыгыз. Фәиннәху ма закараху ахадун фи дыйкин илля вассагаху. Вәлә закараху фи сагатин илля дайякаха алейхи. Һәм кем генә кем авыр вакытында үлемне искә алмасын, бу аның нәрсә хәлен җиңеләйтәчәк. Хәлен җиңеләйтәчәк. Шуңа күрә сиңа бүген тормышта нинди генә авырлыклар килми икән, хәерчелек булсын ул, башка аваз алсын, башка нәрсәләр булсын ул, кайгырма, озакламый үлем киләчәк, болар барысы юкка чыгачак. Шулай ук үлемне искә алу бу дөньяның ләззәтен, бу дөньяның бәхетен сиңа шулай ук нәрсә киметәчәк. Шуңа күрә син бүген гаҗәпләнәсең шушы мал белән, шушы э, биналар белән, шушы синең кулыңнан килгән эшләр белән. Болар озакламый юкка чыгачак. Болар барысы синең кулыңнан китәчәк һәм син үзеңнең үзең белән ахирәткә боларның берсен дә алып китә алмаячаксың. Боларның берсен дә алып китә алмаячаксың. Һәм өченче васыять э, язкуруллаһа азза ва җалл аля сабили дәвам. А, бизикриллахи азза ва җалл аля сабили дәвам. Лианна зикруллахи газа газа аль кулуб. Ягъни Аллаһны гел искә ал. Гел Аллаһны искә ал. Гел Аллаһны искә ал, чөнки Аллаһны искә алу ул нәрсә? Ул җанның ризыгы. Җанның ризыгы, ә кеше Аллаһны искә алмаган кеше, аның җаны ач. Аның җаны ач. Әлә бизикрилләхи татмаинна кулуб, татмаинна кулуб. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, Аллаһны зикр итү белән калебләр, йөрәкләр тынычланмыймыни? Йөрәкләр тынычланмыймыни? Шуңа күрә йөрәгең тыныч түгел икән, Аллаһны искә ал. Субханаллах, альхамдулиллах, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллах һәм башкасы. Ва бихи салахул арвах вал җаварих. Һәм шулай ук Аллаһны искә алу калеб калебләрне, тәнне дәвалый, э, туры юлга бастыра. Ва бихи салахул халил вал мал. Шулай ук Хәтта Аллаһны зикер итү белән кешенең хәле, аның малы яхшырачак. Вәл васияту васияту ама ликулли мукаллифи мин хазихил умма. Һәм бу васият һәрбер кешегә, бу өммәттән булган һәрбер кешегә ән э, ән язкур Аллаһ аля сабили дәвам, Аллаһны гел искә алсын. Фәин кулл э, фәиннә куллә шәйин ясмауху яшһаду лаху яумал кыяма аннаху миназ закирин. Һәм субханаллах, Аллаһ Аллаһны зикр аласың, мәсәлән, син барасың юлда. Субханаллах, субханаллах, субханаллах дип. Менә нәрсә сине ишетә? Ташлар, агачлар. Бу синең Аллаһны зикр итүеңне ишетә икән, кыямәт көнендә алар барысы да шәһадәт кылачаклар. Бу кеше Аллаһны зикр итүчеләрдән иде дип. Бу кеше Аллаһны зикр итүчеләрдән дип. Кәл ашҗари вал ахҗар ва куллу шәйин фахуа шахидун ли хаза зикр. Субханаллах. Хәтерлисезме? Э, кит балыгы кайсы пәйгамбәрне йотты? Кит, а? Кит балыгы Юнусны, Юнус пәйгамбәрне йотканнан соң, Юнус пәйгамбәрне йотканнан соң кит балыгы. Уйлап карыйсызмы, Юнус пәйгамбәр исән әле үлмәгән кит балының аш казанында. Аш казанында, диңгез астында, төнлә, өч караңгылыкта. Шунда Юнус галәйһиссәлам Аллаһка дога белән эндәшә. Нинди дога белән эндәшә? Ла, а? Ла илаһа илля ант субханака инни кунту миназ залимин. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Һәм син Аллаһ субханак, бар барлык кимчелекләрдән дә пак. Инни кунту миназ залимин. Чынлыкта мин золымлык кылучылардан иде ди. Һәм килә Аллаһ субхан без һәм фәрештәләр бу Юнусның догасын ишетәләр кайда? Ерактан ишетелә тавышы, догасы. Ерактан ишетелә кайда? Диңгез астында, караңгылыкта, кит балыгының эчендә, ашказанында. Шунда Аллаһ субхана тәгалә ва кана миназак. Аллаһ субхана тәгалә әйтә Юнус галәйһиссәлам турында һәм Аллаһ субхана тәгалә аның догасына җавап бирде. Чөнки Юнус галәйһиссәлам кемнәрдән иде? Гел Аллаһны искә алучылардан иде. А? Ничек? Ничек? Иску скоро я. Ты скоро? Чөнки Юнус галәйһиссәлам Аллаһны гел искә алучылардан иде. Гел искә алучылардан. Шуңа күрә гел Аллаһны искә алырга кирәк. Кайда булсаң да, машинада барганда, өйдә утырганда, болар утыра. Килә шейх Ибн Баз, рахимахуллах, шейх Ибн Баз бөек галимнәрнең берсе, хәтта телефоннан кешеләргә аның бер вакыты була торган булган, гел ул э, телефоннан кешеләргә җавап бирә торган булган, кешеләрнең сорауларына. Аңа бөтен төрле илләрдән, төрле җирләрдән шалтырата торган булганнар. Хәтта әйтәләр, ул шушылай телефоннан кеше бит аңа сорау бирә, сәлам алейкум, шейх дигән дип. Кешенең э, соравын тыңлаганда Аллаһны зикр итә торган булган. Субханаллах. Үзе тыңлап утыра, шул вакытта субханаллах, субханаллах, субханаллах дип Аллаһны зикр итә торган була. Шулай әйтәләр, шейх Ибн Баз хәтта бәдрәфкә кергәндә, бәдрәфкә кергәндә шулай итеп шимахын алып, шулай итеп авызына каба торган булган. Шимахының бер очын алып авызына каба торган булган. Ни өчен? Онытылып Аллаһны бәдрәфтә йомышын үтәгәндә искә алмас өчен, Аллаһ исемен әйтмәс өчен. Чөнки ул гел Аллаһны искә ала торган булган. Гел Аллаһны искә ала торган булган. Һәм шулай ук сахабалар, шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуңа күрә гел Аллаһны искә алучылардан булсаң, Аллаһ субхана тәгалә сине беркайчан да калдырмас. Аллаһ субхана тәгалә сине беркайчан да калдырмас. Монысы булды э, өченче васыять. Э, дүртенче васыять бу хәдисебездә ва иза гамилта сайятан э, ягъни начар гамәл кылдың икән, шунда ук яхшы гамәлне кыл. Һәм бу яхшы гамәл синең начар гамәлеңне юкка чыгарачак. Һәм бу яхшы гамәл синең начар гамәлеңне юкка чыгарачак. Һәм инде әйтә шейх, э, әйтә шейх, ва васая кайматун яҗибу хирс галәйхи дайман ва абадан. Һәм бу васыятьләрне гел истә тотарга кирәк. Менә без бүген укыган васыятьләрне. Һәм гел аларны тормышка ашырырга кирәк. Лиякуна инсану галя силати даймин би a'малил бирри ва салахи. Чөнки кеше гел яхшы гамәлдә булсын өчен. Хәтта син эштә булганда, шушы дөнья эшенә мавыкканда Аллаһны искә ал. Гел Аллаһны искә ал. Хәтта Аллаһны искә алу ул әле э, зикер генә кылу гына түгел, ниндидер гамәл кылганда син уйла. Бу гамәлең белән Аллаһ субхана тәгалә ризамы? Бу гамәл синең Аллаһның ачуын чыгармыймы? Бу гамәл синең Аллаһның ачуын чыгармыймы? Хәтта ямута галя амалин салихин тухтиму бихил хаяту. Ни өчен гел Аллаһны искә алуда була кирәк? Чөнки син үлгәндә Аллаһны искә алучылардан үлер өчен. Аллаһны искә гел, Аллаһны искә гел Аллаһ белән булучылардан булу өчен. Ва юхсину бихил хитам. Һәм инде шушы ахыргы сулышың гүзәл булсын өчен. Чөнки һәрбер гамәл үзенең ахыры белән бәяләнә. Һәрбер гамәл үзенең ахыры белән бәяләнә һәм валлахи, әгәр кеше гел Аллаһка гыйбадәт кылучылардан була икән, Аллаһ субхана тәгалә аның ахырын шулай эшләячәк. Әгәр ул гел намаз кылучылардан була икән, ул шушы Аллаһ Аллаһ субхана тәгалә аның намазда җанын алачак. Әгәр ул гел ураза тотучылардан була икән, шул ураза тотканда ул э, ихтимал, шушы ураза тотканда ул Аллаһ янына кайтып китәчәк. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә Үзең гел гыйбадәт кылучылардан бул. Аллаһ шушы ахыргы мизгелең гыйбадәт кылучылардан булсын өчен. Һәм инде э, шейх әйтә, "Ва айдан минәл васая аннаху иза гамила сайятан сирран". Монысын әйттек. Шуңа күрә инде әгәр инде син ялгышып, ялгышып начар гамәл кылдың икән, Әгәр бу гамәлеңне ачык кылдың икән кешеләр алдында, шунда ук инде яхшы гамәл эшлә. Һәм бу гамәлеңне кешеләр күрсеннәр. Ә инде качып, башка кешеләрдән качып начар гамәл кылдың икән, шулай ук э, яхшы гамәлләреңдән э, качып, башка кешеләрдән качып кыл. Һәм инде э, шушы урында бүген тукталырбыз инде, һәм инде тагын бер тапкыр әйтәбез инде, бу дөнья нәрсә? Бу дөнья ул мәңгелек түгел. Бу дөнья ул мәңгелек түгел. Бүген иртәгә без Аллаһ янына кайтып китәчәкбез. Һәм инде шушы бер туктаусыз мизгелләргә, хыялларга, ниндер булмаган хыялларга бирелеп яшәү бу ахмаклык, бу җүләрлек. Шуңа күрә безнең өчен зиратлар, ни өчен безгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шушы зиратларга барырга рөхсәт итте? Шунда барып үлгән туганнарыбызга, үлгән кардәшләребезне күреп, шушы үлемне искә алыр өчен. Бу көн миңа да җитәчәк. Бу көн миңа да киләчәк. Һәм мин бер үзем, мин ие бүген шушы туганнарым белән, хатыннарым белән, бөтенесе белән бергә, абыйларым белән яшәп, балаларым белән ләззәтләнеп яшим. Ләкин көннәрдән бер көнне мин бер үзем шушында калачакмын. Шушы кабердә, салкын җирдә. Анда без алдык сиңа киләчәк ике фәрештә. Сораулар бирәчәк. Раббың кем, пәйгамбәрең кем, динең нинди? Ничек җавап бирермен? Ничек Аллаһ бүген бер бармагыбызга әз генә шырпы тиеп китсә дә, ут шырпы уты тиеп китсә дә акырабыз. Анда ут, анда газап. Еланнарны күреп бүген кеше бер еланны күрсә, шунда ук чаба башлый. Гөнаһлы кешенең кабере еланнар белән тулачак. Гөнаһлы кешенең каберләре еланнар белән тулачак. Шуңа күрә бу көнне уйларга кирәк. Бу көн киләчәк. Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Субхану Тәгалә сораячак безнең һәрбер һәрбер гамәлебез өчен, һәрбер карашыбыз өчен, һәрбер мизгел өчен, һәрбер бу дөньяда уздырган минут өчен нәрсә без эшләдек, нәрсә без уйладык. Аллаһ Субхану Тәгалә безгә бирде шушы күркәм сыйфатны, күзләрне, акылны, колакны без аларны нәрсә өчен, нәрсәгә сарыф иттек бу? Бу биргән нимәтләрне нәрсәгә сарыф иттек? Шулай бүгенге көндә иминлек, әлхәмдүлилләһ, иминлектә яшибез, сау сәламәтлек бар, ашарга ризыгыбыз бар. Бу иминлектә, иртәгә бу иминлекнең булуы Аллаһ Тәгалә белә. Әгәр дә иминлек булмый икән, кешенең гыйбадәт кылырга Аның гыйбадәт кылырга вакыты калмаячак. Шуңа күрә шушы иминлектә, шушы аң булганда, Аллаһка саулык булганда, яшьлек булганда күпме кеше бүген картаеп исламга килеп, э, күпме генә э, гыйбадәт кылырга көче, э, Коръән ятларга, дәресләр тыңларга теләге булса, тагын көче юк. Шуңа күрә бүген көчең булганда, яшьлегең булганда, кодрәтең булганда, күбрәк Аллаһка гыйбадәт кыл, үзеңнең гаиләңне өйрәт, хатыннарыңны, балаларыңны өйрәт. Алар өчен дә Аллаһ субхана тәгалә сораячак. Әгәр дә әниең, әтиең дөрес юлда түгел икән, аларга, аларга ислам динен җиткер. Һәм инде иң беренче ислам динен җиткерү, иң яхшы ислам динен җиткерү ул нинди? Ул синең әхлагың. Ул синең әхлагың, үзеңнең гүзәл мөгамәләң кешеләр белән, синең үзеңнең гыйбадәтең, Син беренчедән пример, мисал булырга тиешсең. Һәм инде Аллаһ Субханаһу сорыйбыз шулай Аллаһ Субханаһу тәгалә безнең инде шушы ахыргы көннәребезнең, гомеребезне инде шушы Аллаһка гыйбадәт кылып, шулай итеп Аллаһның динен таратып, Аллаһ кушканнарны үтәп, Аллаһ тыелганнардан тыелып яшәргә насыйп итсен һәм инде ахыргы сулышыбызны гүзәл шушы Абу Дарда шикелле Аллаһның динен искә алып, Аллаһны искә алып, иң яхшы халәттә Аллаһ янына кайтырга Ягъни һәм инде кайтканда лә илаһә илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дип әйтеп, шушы шәһадәт сүзләрен әйтеп, Аллаһ янына кайтырга насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.